мөнәсәбәт. Имеш, сез берничә көн чүлдә йөрисез һәм эшәр суыгыз беткәндей. Кинәт сезгә кемдер ярты каса су бирә. Һәм сез ул кешедә суның тагында бик күп булуын күрәсез. Шулай да ул сезгә ярты каса гына тәкъдим итә. Бу кеше турында нәрсә уйлауыгызны күз алларга була. Икенче бер хәл. Сезгә акча кирәк ди. Сез бер танышыгызда сезгә кирәк кадәрле суммада акча барлыгын белеп, оннан бурычка сорап торасыз ди. Ләкин ул сезгә сез сораганның 10ннан 1 өлешен генә бирмәкче була ди. Сезгә башкалардан да сорап торырга туры киләчәк. Ә сезгә акча хәзер кирәк. Сез бу кеше турында ниләр уйлаячаксыз? Ике чиракта да сез дөнья һәм үзегез турында нәрсә уйлаячаксыз? Ни өчен сез биргәнне шөкер итә белмисез? Ә сез үзегез алмашка берни дә таләп итмичә бирә аласызмы? Булганна шөкер итә белү иң зур мәсьәлә. Әзгә генә дә сөенә белү бөек сәнгать ул. Бу без бу җирдә үтә торган сабакларның берсе. Әгәр сез азга да сөенә белмисез икән, ничек итеп зурны кабул итәрсез соң? Бер яшь кенә хатын-кыз һаман да бер төрле хәл вакыйгага юлыга. Ул егет тәрҗемәче булып эшли һәм җәй көне бик күп акча эшли. Ә язын, кышын һәм көзен акча эшли алмый. Күбрәк бурычка яши. Үзенең уйларын анализлаганнан соң ул азны кабул итә белмәвен аңлады. Аңа бер юлы күп булсын. Шушыны аңлаганнан соң аның тормышы тамырдан үзгәрде. Ул кыш көнедә акча эшли ала башлады. Аңа даими рәвештә эш тәкъдим итәләр. Танышлары ярдәм кулы суза. Бер юлы күп эшләмәсә дә, ай ахырында санап карагач, шактый сумма җыела торган булып китте. Зур һәм күп әйберләр кичкенә һәм вак нәрсәләрдән җыела. Балачакта безнең барыбызга да нәрсәне дә булса биреп бетермәгәннәр. Игътибар, ярдәм, ярату безнең гамәлләргә уңай бәя. Бу аңлы рәвештәме, аңсызмы, күпчелек кешенең фикере. Безнең барыбызны да балачакта рәнҗеткәннәр, үпкәләткәннәр. Биредә сүз физик авыртулар турында гына бармый. Без ул үпкәләрне, биреп бетермәгәннәр турындагы хатирәләрне үскәч тә үзебездә саклыйбыз. Шул рәвешле безнең әйләнә-тирә дөньяга карата дошмани мөнәсәбәт барлыкка килә. Янәсе, һәр вакыт сак булырга кирәк. Без бу дөньяны артыгы белән дошманы кабул итәбез. Чөнки үткәндә үпкәләр, рәнҗүләр күп булды. Сез дошманыгыздан бүләк алыр идегезме? Әлбәттә юк. Әгәр аласы булсагыз, алдан 100 тапкыр уйлыйсыз әле. Тышкы дөнья дигәндә, без нигездә кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрне күз уңында тотабыз. Эшке аң беләнме, кайчак аңлы рәвештә дә кешеләрне үзегезгә карата дошман итеп куясыз. Янәсе, алар сезне канәгатьләндерә алмый. Сез кешеләргә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәсез һәм сезгә ярты каса су бирәләр. Эшке дөнья тышта чагылыш тапты. Охшаш нәрсәләр үзара тартылды. Һәм сез бу дөньяга карата мөнәсәбәтегезне үзгәртми торып, азга да шөкер итәргә өйрәнми торып, бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. Ә бу дөньяга кешеләргә таба бер адым ясарга кирәк дигән сүз. Ул чагында дөнья һәм кешеләр сезгә таба 3 адым ясар. Бер ханым булай дип сөйләгән иде. Бу Аллаһ яки җиһанның без дөрес юлны сайлаган өчен бүләкләве турындагы иң кызыклы тарихларның берсе. Укытучы булып эшли ул. Аның безнең семинарга киләсе килә, ләкин акчасы юк икән. Ләкин ул семинарга эләгү өчен барысын да эшләргә карар кыла. Алга таба мистика башлана. Икенче көнне иртән ул гадәттә акча куя торган урында бик зур суммада акча табып ала. Аңа кирәкле кадәрле суммадан берничә тапкыр күбрәк.
Алар ире белән бу акчаларга кагалырга да куркып, бик озак аптырап карап торалар әле. Хатыны бу акчаны бер генә кеше бирегә куя ала. Ул да булса бик ерак, дип аптырый. Өстәвенә ул кешедә фатир ачкычы да юк. Сез тормышыгызга моллыкны үзегез кертмисез. Дөнья белән ике арага киртәләр куясыз. Акча, ир-егетләр, хатын-кызлар, тормыш итүнең уңайлы шартлары, бәхет, яхшы эш. Бу дөньяга хас, булар барысы да шушы дөнья билгеләре. Моллык сезнең янәшәдә. Сезгә ни җитми, ул һәр вакыт сезнең янәшәдә. Теләсә кайсы вакытта, дөньяның теләсә кайсы урынында. Моллыкның янәшәдә булуын күрегез һәм кабул итегез. Тормышыгызда ни җитми, шуңа күңелегезне ачарга өйрәнегез. Бу да без үтә торган сабакларның берсе. Дөньяга ачылырга өйрәнү. Азны кабул итеп, булганна шөкер итәргә өйрәнү. Зурракка ашык булырга һәм кирәк вакытта аңа күңелегезне ачарга өйрәнү. Бер ханым сөйләгәннәр, безнең ничек итеп кирәкле нәрсәләрне төрле сәбәпләр табып, үзебезнең тормышка кертмәвебез, киртәләр куюыбызны дәлилли. Ир-егетләр аның белән таныша башласа, ханым, бу минем күңелемдә йөрткән идеалга туры килми дип, аларны кире бора торган була. Ниһаять, шундый берсе белән танышырга туры килгән. Ул бик яхшы киенгән, шибәр, буй-сыны төс, нәкъ теге ханымның хыялындагыча икән. Ләкин ханым теге егет белән якынрак танышмас өчен мондый сәбәп уйлап чыгарган. Егетебезнең чәч арасындагы юлы артыгы белән туры янәсе. Ханым үзенә үзе нинди уен уйлап чыгарганын соңыннан гына аңлый. Ә хәзер шикләүче инануларга мисаллар китерик. Моннан ни файда? Барыбер бер нәрсәдә килеп чыкмаячак. Тормыш катлаулы. Бәләкәй генә уңышка ирешү өчен дә бик күп эшләргә кирәк. Тормыш көрәш ул. Нәрсә эшләсәм дә мәгънәсез. Барыбер тиешле бәя булмаячак. Тагын бер нәрсәдә килеп чыкмады. Мин үземне күрә алмыйм. Булды. Башка бер нәрсәдә эшләмим. Кеше бу җиргә газапланырга гына килә. Минем төп ялгышым бу дөньяга туым. Ә хәзер тормышка уңай караш өлкәсендә үзегезне шикләүче инануларны эзләп карагыз. Ә хәзер шикләүче инануларга алмашка яңа фикер мисалларын карыйк. Моннан ни файда? Барыбер бер нәрсәдә килеп чыкмаячак. Яңа фикер. Әгәр мин һәр вакыт нәтиҗәгә бәйләнәм икән, нәрсәдер эшли башлаудан һәр вакыт куркып торачакмын. Миңа эшләү процессы рәхәтлек бирә. Тормыш катлаулы. Бәләкәй генә уңышка ирешү өчен дә бик күп эшләргә кирәк. Яңа фикер. Минем тормышка карата мөнәсәбәтем аны җиңел я катлаулы итә. Мин җиңел уйлап, җиңел эш итәргә өйрәнәм. Мин хезмәтемнең теләсә нинди нәтиҗәсеннән дә канәгать. Тормыш көрәш ул. Яңа фикер. Көрәш бу тормышның тәмен табарга мөмкинлек бирә. Нәрсә эшләсәм дә мәгънәсез. Барыбер тиешле бәя булмаячак. Яңа фикер. Мин эш процессыннан тәм табам. Мин үземнең хезмәт җимешләрен кешеләргә өләшәм, үзем алмашка бер ни дә таләп итмим. Тагын бер нәрсәдә килеп чыкмады. Мин үземне күрә алмыйм. Булды. Башка бер нәрсәдә эшләмим. Яңа фикер. Тормыш иҗат ул. Мин яшим. Мин алга барам. Кеше бу җиргә газапланырга гына килә. Яңа фикер.
Җиһан кануннарын бозган очракта мин газапларга дучар булам. Мин бәхетле булырга иренәм. Минем төп ялгышым бу дөньяга тууым. Яңа фикер. Мин бу дөньяга үзем үтәргә тиешле сабакларны алырга килгәнмен. Мин тормышыма шатлык һәм ярату алып керәм. Ә хәзер сезне чикләүче инануга алмашка үзегезгә туры килә торган яңа фикер эзләп карагыз. Ялкауланмагыз. Яңа фикерне кагазга язып куегыз. Ул сезнең эчке аңыгызга тирәнрәк үтеп керер. Ә хәзер уңай мөнәсәбәт буенча берничә мисалга тукталыйк. Ул охшаш нәрсәләрнең бер-берсенә тартылуына да мисал булып тора. Бер ханым банкта акча түләргә чиратта тора икән. Ул чиратта торган арада төш вакыты җитә, һәм кассир кыз әлеге ханымның борын төбендә генә тәрәзәне ябып куя. Ханым үзем генә калдым, түләүне алыгыз инде дип ялынса да, кассир кыз тыңлап та тормый китеп бара. Ханым аңа башка бер сүз дә әйтмичә утыргычка барып утыра да, үзен тынычландыра башлый. Яхшы уйлар гына уйларга тырыша. 3 минутта үтми, кассир кыз аны чакырып ала. Тагын бер мисал. Бер ханым трамвайда бара. Тукталышларның берсендә вагонга бер исерек килеп керә дә бу ханым утырган урын янәшәсенә баса. Ул шул дәрәҗәдә исерек була ки, хәтта бу ханым өстенә авып китә икән. Ханымның ачуы кабара башлай. Шунда ул үзенә сорау бирә: "Бу хәлдән мин нәрсә аңларга тиеш? Ул миңа нинди сабак бирергә тели?" Шуннан соң ул тынычлана һәм бу кеше турында уңай фикерләр уйларга тырыша. 1 минуттан соң исерек аның яныннан китеп икенче урынга барып баса.